Мәскәүдә узган халыкара китап күргәзмәсендә Татарстан китап нәшрияты катнашып, дәрәҗәле бүләккә лаек булган. Бүләккә нәрсә? Бу турыда тулырак актуаль әңгәмә сәхифәсендә. Әңгәмәне журналист Миназим Сәфәров алып бара. Хәерле көн, мөхтәрәм җәмәгать. Кулына яхшы китап алган кеше бер кайчанда ялгыз була алмый дигән бер акыл иясе. Китап укырга яратучылар моның чыннан да шулай икәнлеген яхшы белә. Әледән-әле яхшы эчтәлектәге китаплар белән сөендереп торучы үзебезнең Татарстан китап нәшрияты шушы арада гына халыкара китап ярминкәсеннән бүләкләр белән кайтты. Бу хакта тулырак сөйләшү өчен без бүген студиягә нәшрият директоры Илдар Сәгъдәтшинне чакырдык. Хәерле көн, Илдар. Исәнмесез. Кыскача гына телевизор караучыларга сез үзегез катнашкан ярминкә турында сөйләп китсәгез иде. Бу инде Россия күләмендә безнең китапка кагылышлы вакыйгаларның төп ике вакыйгасы бар. Ул да булса җәй башында июньдә Кызыл мәйданда була торган китап күргәзмәсе һәм менә шушы бу инде Мәскәү халыкара күргәзмә дә инде бу китап күргәзмәсендә кимендә 300-дән дә артык нәшрият катнаша. Һәм менә ел китабы конкурсында инде 500-дән артык китап катнашуы билгеле. Һәм шушы китаплар арасында безнең Татарстанда чыккан, нәшр ителгән китапларыбыз дәрәҗәле призлы урыннарын алу, яулау бу инде зур дәрәҗә дип әйтәсе килә. Нинди китап укыганыңны әйтсәң, үзеңнең кемлегеңне әйтәм дигән бер әйтем бар име? Шуны әйләндереп, менә безнең нәшрият нинди китаплар чыгару белән мәшгуль? Булай әйткәндә, елына без уртача 150-дән 200-гә кадәр исемдә китап чыгарабыз. Бу инде ял көннәрен алып атсак, көн саен бер китап дигән сүз. Шуңа күрә бу чыккан китаплар арасында бу инде мәктәп дәреслекләре дә бар, тарихи китаплар да, проза да, инде шигъриятта төрле зәвыкка карап, инде төрле зәвыкка җавап бирерлек китаплар бар. Инде Мәскәүгә дә алып барган китаплар арасында 200-дән артык исемдә китаплар бар, барлыгы 3000-нән артык дана китаплар һәм шуны әйтәсем килә, 90%-нан артыгы сатылып буш кайттык Мәскәүдән. Димәк, ихтыяҗ бар, киләчәктә дә шушы ихтыяҗ булыр дип өметләнәбез. Ярминкә яшәп китү өчен әлбәттә башта үзеңнең товарың булырга тиеш бит инде, әйме? Товарсыз гына чыгып китә алмыйсың. Икенчедән, ярминкәгә баргач, кемнең нинди товар сатканын да күрәсеңдер, әйме? Менә шулар янәшәсендә безнең дип әйтәм, безнең нәшрият чыгарган китаплар ни дәрәҗәдә? Бик мактанасы килмидер, дөресен әйткәндә, әмма чагыштырганда безнең китапларыбыз ассортимент буенча да, безнең төрлелеге буенча да, аннан соң ясау, китапның җитештерү сыйфаты буенча да шактый яхшы дип әйтәсем килә. Башка нәшриятләр алдында да, башка беркем алдында да безнең теге уялырлык ниндидер китапларыбыз түгел. Хәтта чит илләр белән чагыштырганда кайбер китапларыбыз әле яхшырак та. Әмма шушы ярминкәләрнең аларның тагын да бер төп максаты дип әйтәсем килә. Без дә анда барып башка нәшриятләрнең китапларын карап, тәҗрибә өйрәнеп кайтабыз. Һәм инде монда мин генә түгел, менә нәшриятта эшләүче редакторларыбызга да шундый мөмкинлек бар. Алар көн дәвамында Мәскәү бит инде якын гына безнең өчен. Бит бу күргәзмәдә Якутиядан, анда Чечнядан, Дагестаннан, төрле ерак өлкәләрдән дә катнашучылар байтак, алар өчен авыррак ул андый эшне оештыру. Безнең редакторларыбыз, аларның бөтен яңа нинди юнәлешләр бар, китап кайсы якка ничек үсеш ала, шуларын өйрәнә алалар һәм өйрәнеп кайталар һәм безнең эшебездә шушы тәҗрибәне инде файдалана да алалар. Әнә соңгы вакытта балалар өчен энциклопедия күренде. Менә ул бик тиз эшләнгән, күрәсең, шул турыда сөйләп китсәгез иде. Аны тиз дип әйтеп булмый, чөнки бу энциклопедияларны шунысы өчен рәхмәт, бу безнең татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе инициативасы белән безнең президентыбызга рәхмәт бу инициативаны хуплаганы өчен. Һәм менә шушы энциклопедиялар, ул инде русча андый китапларны күреп күнеккәнбез, безнең татар телендә дә андый китаплар
буласын һәм кирәген белеп шушы эшкә тотындык. Аны бит инде башта тәрҗемә итәсе бар, хукукларын алып бу русчадан тәрҗемә ителгән китаплар. Монда инде велосипедны уйлап табасы юк. Безнең ул тәнебез турында, шул ук машиналар турында, песиләр турында анда. Һәм бу проект шактый гына инде халык тарафыннан да шактый макталды. Менә ул бүген китап иң сатыла торган китапларның берсе һәм Мәскәү күргәзмәсе дә буны күрсәтте. Берсе бер калмады ул китапларның, бөтенесе сатылып бетте. Һәм бу проект инде киләчәктә дә дәвам итәр дип өметтә торабыз, чөнки булар безнең бу энциклопедиялар алар беренче чиратта безнең балалар бакчаларына йөрүче безнең балаларыбыз өчен эшләнгән, шуларга юнәлтелгән. Инде киләчәктә эшли торган, менә инде хәзер сөйләшүләр алып барабыз, киләчәктә тагын 10 шундый китапны чыгару турында, инде мәктәп балалары өчен. Бу инде тагын да безнең инде бар анда төрле бүленешләр 0+, 6+, менә хәзер инде 6+ка күчәбез. Менә киләчәктә дә бу проект дәвам итәр дип торабыз. Чыннан да китап укымый дип кул кушырып утырсаң, әлбәттә укымаячаклар инде. Чөнки әгәр кулында гаджеттан башка бер күрмәгән бала, ул шуның белән үсәчәк тәрбияләнеп. Баланы миңа калса менә шундый китапларга ымсындырып, шундый китапларны тәкъдим итеп, чөнки моңарчы безнең әле күп генә әйтсәк тә, менә каян алыксың без балаларны өйрәтә торган, балаларның күңелен җәлеп итә торган китаплар дип әйткән кешеләргә менә җавап изеннәндер инде. Мин күргәнсез 6 энциклопедия чыннан да ул. Аннары без дә тик кенә тормыйбыз, заманның үзгәрешләрен бөтенесен чамалап карап торабыз. Шуңа күрә менә сез әйткәнчә, безнең яшьләребез алар күбрәк гаджетлардан файдалансалар да, без аларга карата да менә үзебезнең интернет сайтыбызны булдырдык һәм ул интернет сайтыбызда бушлай рәвештә бүген электрон китапларны укырга мөмкин. Ул 1500-нан артык электрон китап анда. Безнең милләттәшләребезнең төрле илләрдә, төрле безнең Татарстаннан читтә яшәүчеләре билгеле һәм алардан бик күп рәхмәт сүзләрен ишетергә туры килә. Һәм әле соңгы проектларның берсе буларак, монда шуны да әйтеп үтәсем килә, безнең президентыбыз Рөстәм Нургалиевич ярдәме белән бездә шушы сайтка 770 сәгать күләмендә аудио китапларда урнаштырылды. Бу инде безнең төрле җирдә яшәүче милләттәшләребез татар телен ничек дөрес иттереп файдаланып, дөрес татар телен ишетү мөмкинлегенә ия булдылар. Һәм шунсы тагын игътибарга лаек дип әйтәсем килә. Бу проектка 5 куллап безнең телевидение дикторлары, безнең театрларыбыз артистлары тарафыннан алар катнашуы һәм алар тарафыннан бу безнең китаплар яңгырауы бу проектка тагын да ниндидер ям өсти. Һәм мин шуны да уйлап куям кайчагында, менә ул бит инде аудио китаплар, ул 30-нчы, 40-нчы елларда уйлап табылган әйбер. Һәм әгәр дә ул менә шул вакытта безнең татар телебездә аудио китаплар яңгыраган, яңгыратылган һәм яздырылган булса, без бүген ул вакытта татар теле нинди яңгырашта, ничек яңгыраганын белгән булырбыз. Ничек үзгәргәнен, ул бит тел бит заман белән үзгәреп тора. Гомерен татар китабын бастыруга багышлаган Иван Николаевич Харитонов заманында Европага барып татар китабын белән танылган. Һәм шунда ярминкәләрдә, халыкара ярминкәләрдә алтын медальләр алып кайткан. Бу 115 еллар элек моннан. Димәк, сез шул традицияны дәвам итәсез килеп чыга инде, әйме? Шулайрак килеп чыгадыр. Әмма шуны да әйтәсем килә. Безнең нәшриятыбызга инде быел 102 ел яшь тулды. Менә шушы 100 ел, бер гасырдан артык эшчәнлегебез га карамыйча, менә аңа кадәр дә Казан шәһәре ул менә типографиялар һәм китап бастыру үзәге булып торган. Һәм биредә Каримовлар типографиясе, менә шул сез әйткән Харитонов типографиялары шактый гына эшләп, бүгенге көндә хәтта менә билгеле булган Үзбәкстан территорияларына, Төркмәнстаннарга, Казакъстаннарга басылган китаплар әле дә менә аларда китапханәләргә кирип карасак, анда Казан 1890-нчы, 1900-нчы еллар һаман саклана. Соңгы вакытка нинди заманча нинди проектлар тагын тәкъдим итәсез үзегезнең укучыларыгызга? Без инде әйтәсе килә иң популяр проектларны калдырмыйбыз һәм төрле яклап милли китапханә белән берлектә нинди китаплар халык тарафыннан укыла, китапханәләрдә алына. Шушы хәтта ел китабы, Татарстанның ел китабы конкурсында берлек китапханә белән бергә үткәрәбез. Үзебез
безнең нәшриятыбызның кибетләрендә сораштыру үткәрәбез. Шул сораштырулар һәм ел китабы конкурсы нәтиҗәләре буенча без киләсе елларда нинди планнар корырга икәнен шуннан мәгълүмат туплыйбыз. Һәм киләсе елда чыгачак шактый гына китапларны безнең социаль челтәрләрдә булган аккаунтлардан белеп була. Ул да булса инде ел сайын без инде беренче чиратта безнең классикларыбызны онытмыйча, аларны менә быел Тукайыбызның 135 еллыгына багышлап менә инде ел Россия күләмендә ел китабы дәрәҗәсенә танылган безнең 3 томлыгы җиңүе дә шуны бу эшнең кирәклеген исбатлый. Рәхмәт әңгәмәгез өчен. Җиңүләр, гомумән китап, без укытган китаплар алга таба да чыгып торсын. Татарны китапсыз күз алдына китерә алмыйбыз. Рәхмәт. Амин, рәхмәт сезгә. Китап укудан туктаган кеше фикерләүдән дә туктый дигән гыйбарәне истән чыгармыйча гына яшәгән насыйп булса дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик.